Гади булса да, без аның туган көнен бәйрәм итеп, әдәбият бәйрәм итеп билгеләп үтәбез. Кайда барсак та, бүген күп тапкырлар яңгырады Җәлил. Кая барсак та, безнең милләтебезнең якты йөзе, вөҗданы, намусы билгеле булып бәяләнә. Кая барсак та, үзебезнең татар икәнлегебезне әйтсәк, Җәлилне искә алалар. Җәлил безнең татар милләтенең йөз яктысы, байракчысы. Шул хакта бер шигырь укып китәсем килә. Җәлил җырлый алмый диләр тоткынлыкта, сандугачны япсаң читлеккә. Ничек яза алды икән Муса? Таш капчыкта иза чигеп тә, көрәшмәсә әгәр җыры белән дошманына каршы, ул аның уйлагандыр шунсыз кидерәсен бөтен илгә коллык богавын. Дөнья гизеп әгәр читтә йөрсәң, танышыйм дип шунда кул бирсәң, Муса диләр шундук, Җәлил диләр, татар булуыңны белдерсәң, батыр диләр, бөек шагыйрь диләр, Җырларымны яттан сөйлиләр. Таш капчыкка япкан сандугачны кыю лачын белән тиңлиләр. Читкә чыксам, юлым уңсын диеп, Җәлил үзе гүя кайгырта. Ул үзенең горур җыры белән милләтемнең йөзен яктырта. Рәхмәт. Кадерле дуслар, кардәшләр! Муса Җәлилнең тууына 110 ел тулуга багышланган тантаналы митингның ахырында Муса Җәлил һәйкәленә һәм җәлилчеләр хөрмәтенә куелган барельефка чәчәкләр куярга чакырдык.